TMTV. Исәнме Илсия? Исәнме Зоя? Миңа калса, бу тапшырууның бу чыгарылышын бик күп тамашачыларыбыз көтте. Һәм ниһаят бүген бездә кунакта Илсия Бадретдинова. Мин бик шатмын. Һәм инде беренче соравым, әлбәттә, ничек хәлләрегез? Бүген көндә нәрсә белән шөгыльләнеп йөрисез? Исән әкрен генә шунда. Концертлар, башкасы бүген менә Казан концертын битен яңадан бер көн. Эшлибез, Зоя, әкрен генә. Ә күңелегез тынычмы? Менә бүген көндә күңел халәтегез? Тыныч түгел дип әйтә алмыйм. Ә тәүге эш урының кайда иде? Кая гына эшләмәдем инде. Ә иң беренчесе? Иң беренчесе клубта эшләдем, үзебезнең авылда клуб директоры булып эшләдем. Әле мәктәптә укыганда ук. Комбинат школьного питаниеларда да эшләдем, зав склад булып та эшләдем. Повар булып та эшләп алдым, помощник повары булып та. Подъездларда юдым мин шактый гына заманында. Шул ук вакытта мин Лениногорскида банкетлар белән йөри идем. Ялтыравыклы күлмәкләр киеп, ул вакытта теге канатлар модасы иде. Ниндидер бер җыелган акчага сатып алдым бер буа, имештирем. Кемнәндер калган бер иске генә күлмәк бар иде ДКда. Шуны алып, үземчә теккәләп, шул теге канатларны тагып, банкетлар эшләп, концертларда катнашып кайта идем дә, төнге сәгать 1ләрдә бөтенесе дә йоклап беткән була. Үзебезнең домдагы 2 подъездны һәм 2 йорт аша, 2 дом аша яңадан 2 подъездны алып, мин шунда подъездлар юа идем. Миңа ничектер яшәргә кирәк. Мин Лениногорский күләмендә инде теге таныйлар иде. Гел сәхнәдә йөргәч. Ә төнлә монда йоклаганда беркем дә танымыйдыр. Подъездагы кешеләрдән җыелган акчаны алырга мин апайны җибәрәдер. Үзем барып юа идем рәхәтләндереп. Чиләкләремне алып, барып, ерак түгел үземнең квартирадан, снимать итеп тора торган квартирадан кайнар су алып чыгып, подъезд юайм. Һәм мин горурланып әйтәм моның белән. Мин әз генә дә гарьләнмим дә, ширканмыйм да. Авылда торганда бер әбине карап та акча эшли идем мин шунда. Бер олы әби бар иде, балалары юк, ялгыз гына тора торган. Аны да җыештырайм. Мендәрләр чигеп сатайым. Үзебезнең авыл һәм күрше авылларга, яңа елларга кибетләр бизәп йөри идем. Тәрәзәләренә рәсемнәр ясап, шуның эше. Теккәләп, шиккәләп. Ничектер тормышка ябышырга кирәк иде. Минем әтием дә, әнием дә бик гади. Мин гап-гади җир ашап үскән авыл кызы. Миңа ярдәм иткән кеше юк иде алай. Яшәргә кирәк иде. Ә менә берәр кайчан сәхнә туйдырыр дигән курку бармы? Әгәр дә туйдыра калса, син нәрсә белән шөгыльләнергә? Юк, беләсеңме ничек, Зоя? Менә кайбер җырчылар белән сөйләшәсең, әле менә генә аягын гына атлаган кешеләр була, име? Яшьләр. Алар әйтәләр, мин сәхнәсез яши алмыйм. Мин бит шуның белән яшим, мин шуның белән сулыйм, мин күз алдыма китерә алмыйм. Әгәр дә берәр көнне мин сәхнәгә чыкмасам, балакаем, мин әйтәм. Сәхнә ул бер вакыт кына. Бик күп җырчылар менә шушы зур популяр булганнан соң битеп төшүләрен уздырып җибәрә алмыйчы әллә нәрсәләр эшләп бетәләр. Мин аңлыйм. Менә бүген меңләгән кешеләр аягүрә басып, алкышлап, чәчкәләргә күмеп, син алар өчен ниндидер бер алиһә, алар сиңа табынып, шигырьләр язып, бүләкләр әйме, шундый зур ажиотаждан соң килә бер көн. Ул бик тиз килә ул. Шап итә дә и халык синең концертларыңа йөрми башлый. Алар йөриләр башка кешеләргә. Кайчандыр син бәлки иҗатларын аңлап та бетермәгән кешеләргә йөриләр. Монарга адекватны карарга кирәк. Бу дөнья бетте дигән сүз түгел. Менә мин гел яшьләргә әйтәм, беренче сәхнәгә адым атлаган көнне үк акылдан шашмас өчен, эшкешелеккә бирешмәс өчен, акылыңны җуймас өчен син беренче көннән үк үзеңә отчет бирергә тиешсең. Әгәр дә Худайдан язып, мин бик зур популярлык казана алсам, берәр кеше, берәр кайчан бу бетәчәк.
Һәм син монарга әзер булырга тиешсең, акылың белән. Мин әзер. Мин беренче көннән үк әзер идем. Мин әйтә дөресен әйтәбез, мин үземне җырчыга санамыйм бүген көнгә хәтлек. Менә шушы көннәрдә кайдыр концертыгыз булмады. Әйе, бер районда Яратмыйлар. Нәрсә өчен яратмыйлар? Төрле факторлар булырга мөмкин. Анда миңа теге үпкәләп комментарийлар язалар, нишләп яратмасыннар, безнең районда халык начар түгел. Зоя, яратмыйлар, ул начар дигән сүз түгел. Алар икесе ике төшенчә. Мин бик зур хөрмәт белән карыйм ул районның тамашачысына да. Но по факту карарга кирәк. Билетлар сатылмаган, димәк сине яратмыйлар, анда башка җырчыны яраталар. Халык менә концерт алдыннан алып керә. Ә безгә шундый фикер әйткән булсалар, сез килегез, концерт алдыннан йөрибезгә дип, без барган булыр идек. Андый фикер яңгырамады. Шуның белән концерт үзелде. Ә минем башка җырчылар кебек теге төшеләнеп утырасым килми. Гаилә сәбәпләре аркасында ширләп киттем бит әле булай. Юк, ширләмәдем, эчмәдем, мин эчмим. Гаилә хәлләрем дә Аллага шөкер. Просто билет сатылмаган. Бары тик шул гына. Һәм бүгенге көндә сез белә торган хәтта иң зур даирәдәге җырчыларда да бу бик нормаль күренеш. Билет сатылмау һәм концертлар үзелү бу нормаль күренеш. Алай да була. Була. Тагы да бәби оп кайту теләге бармы? Бар. Бар. Хатын кыз ишенде. Инде хәзер үземчә уйлыйм, 40-ка якынлашам, 38 яшь. Малайга 16 яшь. Бәлки инде хәзер бик булып та чыга торган түгелдер, кем белгән. Физиологик яктан да олыгаям бит инде. Ә күңелдә бар. Улыгызда әтисенең дәвамчысын күрәсезме? Ул Илфакның ксерокопиясе. Камилләшкән ксерокопиясе. Иҗади кеше шулай. Иҗади кеше, режиссер булам ди. Петербургка укырга китәм ди. Язган була, сызган була, гитарада уйнаган була. Үзе акча җыеп гитара сатып алды. Әкрен генә. Ну, мин аны берәй бер алмыйм, кан инде бу. Мин аларга тәкъдим итеп карыйм, улым әйтәм, "Әйдә, теш врачына укытам мин сине." Дөнья йөзендә кешелек булганда тешләре булачак, теш булгачтан бузыла торган гадәте була, мин әйтәм, "Бер кочан акчасыз булмаячаксың, әйдә теш врачы." Ярты сәгать диванга ятып көлде. "Әни, китине моннан тилем соң" дип. Юк, менә ул режиссер булам ди. Булсын, мин тыймыйм. Әгәр дә минем бер кочан да кычкырганым юк анарга. Бер вакытта да кул күтәргәнем юк, кычкырып дәшкәнем дә юк. Әгәр дә ул минем бик каты нәрсәдер күңелемә тигән вакытлары була икән, мин дәшмим. Ул әйтә, "Әни, син мине акылга өйрәткәндә, бу әле бик әйбәт. Син дәшми башласаң бигрәк авыр, әни." Ул артымнан йөри, "Әни, бер генә сүз булса да әйт инде, әни, мин аңладым бит инде, дәш инде, сөйләш инде." Юк, дәшмим. Юк, мин әйтәм, "Тукта, әле төзәлмәде." Просто дәшмим. Әле бит аның подростковый үсмер чагы, конфликтлар күп буламы сезнең арада? Бик халыклы малай. Минем үземнең фикерем бар дип тотына ул миңа аңлатырга. Менә булай булырга тиеш, булай булырга тиеш дип. Мин әйтәм, "Бу син минем өемдә яшәгәндә, баштан минем фикерем була, аннары синеке була, аңладыңмы?" Юк ди. Беләсеңме ди, белгечләр дәлилләгәннәр ди, ират кешенең баш мие хатын кызныкыннан берничә тапкырга яхшырак эшли ди. Шуның өчен әни теләсәң дә, теләмәсәң дә өйдә баштан мин, аннары гына син ди. Мин ират кеше ди. Мин инде анарга иратлыгын югалтмас өчен әйе ярар дим. Мин барыбер үземчә эшлим. Ләкин ул ират бала һәм ул үзенең горурлыгын ират икәнен аңлап үсәргә тиеш. Шул очракта гына ират була аладыр дип ышанам мин. Үз фикерен әйтергә юл бирәм мин анарга һәр вакытта да. Берәр бәләкәй генә әйбер алырга кирәк булганда да, менә мәсәлән, мин анда газ плитәсе аласың яңына, име, кер машинасы аласың. Мин беләм, ул анарда берәйбер дә аңламый, мәсәлән. Ләкин мин аны алып барам кибеткә. Алып барам кибеткә, икәү сайлыйбыз. Улым, мин әйтәм, менә бусы ничегрәк. Ул тотына, нәрсәдер карый, бысын тигесен. Әни, нигә кирәк сиңа минем фикер дип. Шигъни мин әйтәм, син иратмы, юкмы? Кем белән киңәшләшим соң мин? Аңлап, үссен өчен эшлим. Барсын, белсен һәм
үзенең өлеше тиергә тиеш икәнен аңлап үссен ул ир-ат кеше. Махсус мин авылга кайтам да, минем бәләкәй племянница бар. Барар мәйтәм күтәреп бирәләс генә. Әнә дип тотына ул. Ул еще кыз, еще аны күтәреп бирергә әнә дип. Әни эшлисең мин әйтәм, кызыңны нишләтәбез соң? Син кызың булса нишләтәбез? Өйрәнебез. Бәлки мин бик кырысрактыр инде, кем белгән. Но минем була, аннары жәллим дә бүлмәгә кереп елыйм. Рәхәтләнеп. Ләкин аның әтисе юк, мин әтисе өчен дә, әнисе өчен дә. Һәм шулай дөрестер дип уйлыйм. Димәк, озак сөйләшми торган чакларыгыз була инде. Бер-берегезне аңлаган. Но мин күпмедер вакыт, көннәр буена түгел, но күпмедер вакыт мин анарга дәшмим әйе. Ул миңа әйтә, мин әйтәм, әйдә булай улым. Син хәзер уйла. Тагын бер кат уйла. Һәм тагын бер кат уйла. Әгәр дә син үзеңнең фикереңне һаман дөрес дип уйлыйсың икән, менә хәзер мин әйткән сүзләреңне. Син әйтәм, соңрак килерсең минем янга, яңадан бер кат сөйләшербез. Әгәр дә син миңа дәлилләп күрсәтәсең икән, минем дөрес түгеллегемне мин синнән гафу үтенермен. Әгәр дә син дөрес түгел икән, син миннән гафу үтенәчәксең, аңладыңмы? Бар хәзер уйла дип. Ул шунда ук тотына инде, әле сабый бит. Әни башлама зырхар өчен башладым инде, мин әйтәм, битте. Мин дәшмим. Йөри буенча, йөри. Аңлый, уйлый, төптән уйлый. Нишләп болай килеп чыкканы? Мин бүгенге көндә менә бер җыр яздырып ятам, нәкъ менә шушы темага. Әни, менә нәкъ шундый ук ситуация, дежавю белсәң. Миңа да 16 яшь, мин дә беренче тапкыр чыктым дискотекага. Мин дә иртәнге яктагына шәһәрдән кайткан иптәш кызларым белән кайттым өйгә. Бу беренче тапкыр минем шулай соң кайтуым өйгә. Әни елый ишек төбеннән балакаем. Ул вакытта телефоннар юк. Әллә үтереп ташлаганнар сине, кая йөргәнеңне белмибез, шушыла ярыймыни соң дип. Әни уже көтүгә корга торырга кирәк. Әни бик каты рәнҗеп елаган миңа. Мин шул вакытта әйткәнем, әни мен әйтәм, миңа 16 яшь. Минем яшьтәшләрем инде мәктәптән китеп, әнә училищеда укыйлар. Һәм алар мен әйтәм, көннәр буена йөриләр, әтиләреннән, әниләреннән бернинди контроль юк. Өйрәтмәгез мен әйтәм, мине яшәргә. Мин булды, мин мөстәкыйль кеше хәзер. Мин зур дип. Ах, әни елаган шунда гәрләнеп, белсәң. Ярар кызым, ярар дип. Менә нәкъ шушы ук әйбер ситуация. Күптән түгел минем улым белән булды. Нәкъ шушы ук ситуация. Ул әлбәттә иртән кайтмады. Хәзер Казанда бик кырыс, комендантский час дигән әйбер бар. Оннан соң урамда йөрергә ярамый үзе генә. Ләкин ул минем күңелгә ошамаган әйбер эшләде дә, мин үземнең дөрестлегемне дәлилләргә тотынгач, ул миңа нәкъ шушы сүзләрне әйтте күземә карап. Әни, син мине ничә яшькә хәтлек акыл өйрәтергә җыйнасың ул дип. Әни, син бу теге элеккеге замандагы стереотипларың белән син гомумән мине аңламыйсың. Син аңламыйсың тормышны, әни. Әни, хәзер бүтән төрле яшиләр. Мин зур, миңа 16 яшь, мин үзем разберуюсь, әни. Өйрәтмә мине яшәргә, яме дип. Миңа, минем улым. Бик авыр икән, Зой. Бик авыр. Менә нәкъ шул вакытта күз алдыннан бүтән әйбер үтә. Синең авырлы булып йөргәннәрең, бүтән кеше ризык ашаганда синең ашамыйча утырганнарың, синең бик авырлык белән тапканың, аннан соң үстергәннәр. Без беренче бер бүлмәле фатирны алгынчы 16 фатир алыштырдык Казанда. Бу дөнья изендә миннән дә күбрәк таракан үтергән хатын-кыз бармы икән? Белмим мин. Бик авырлыклар белән булды. Безгә ярдәм иткән кеше булмады. Тиеннәп, акча җыеп. Әллә квартирага түлә, әллә җыр яздыр, әллә малайга уенчык ал. Безнең хәтта Нариман садикка да йөри алмады. Минем аны садикка бирергә акчам да юк. Андый киендерерлек тә мөмкинчелегем юк. Менә шушы бала минем күземә карап әйтсен әле, син акыл өйрәтмә миңа, кемсең син дип. Алай димәде инде ул әлбәттә. Мин әни кеше буларак шулай кабул итәм. Мин зур өстем, өйрәтмә мине яшәргә, әни дип. Ох, мен әйтәм, әни. Менә белсәң, кино караган кебек шап итеп әни күз алдына килеп басты. Нәкъ шушылай елаган әни күзгә карап. Менә шушылай иттереп кирип киттем бүлмәгә. Мен әйтәм. Әни, мен әйтәм, исәнме?
Ол күн келіп жетті. Ол бүтін кішінің де башынан өте тұрған әйбір. Бұл тұрмыш. Гөмірлік бойына әдилер һәм балаларының бір-бірсін аңламай тұрған проблема отцов и детей. Була тұрған әйбір. Müstakil болырға тиіш бала. Ләкин мен әйтәм, дүния yüzінде сен ақыл үйрете алмай тұрған бір генә кеше бар. Ул мин. Аңладың ба мен әйтәм? Мен әйтәм, менә ул көнне без бик каты әйткәләштек. Әйткәләштек түгел, мин аңлаттым. Мин аның алдында еламаска тырышам. Ул мине жәлләргә тиеш түгел, мин арга күз яшын күрсәтмим, ул мине хөрмәт итәргә тиеш. Жәлләт кешене буйсындырып булмый, жәлләттереп. Мен арга бүтүнесин аңлаттым бәйнә-бәйнә. Мен әйтәм, улым, сен ярар, сен үзеңнең фикерең, ләкин сен миңа, мен әйтәм, менә башыңа кертеп куй. Дөнья йөзендәге бердән бер кеше. Мин үземчә кабул итәчәкмен. Һәрбер гамәлеңне мин синең әниең. Дөнья йөзендә миннән дә ныграк яраткан кеше, миннән дә күбрәк гафу иткән кеше булмаячак сине. Нинди генә тормыш хәленә калсаң да, бүтін дүния yüzі синнән баш тарткан очракта да, син берәр кая Аллам сакласыннан да беркемгә кирәкмичә йырганак буенда аунап яткан очракта да, яныңда мин булачакмын. Мин әни. Син мен әйтәм, миңа андый сүзләр әйтергә мөмкин түгел, аңладыңмы? Елап кіріп кетті инде ул бүлмәсенә. Була торган эш эшләтәсең. Болашағыңны біраз сөйләп киттең. Менә нинди хатирәләр күңел түреңдә саклана? Бүтән кешеләрнеке кебектер инде ул. Авыл кызы бит инде. Авыл кызы апайлардан калган күлмәкләр белән теге моннан резиновый итеки тез бөкләнмәй иде хәтта. Ул теге зур булган да инде. Монда хәллек булгач тез бөкләнмәй бит. Шуның белән эштәрмәштек велосипедта йөрганак буенда сыер көтүендә һәм башкасы бездә сыерлар. Атна сайын көтү килә дә җитә. Минем иң яратмаган хайваным сыер, мин сөт белән чәй дә эчә алмыйм. Мин күрә алмыйм. Мин бүтән балачагым, бүтән яшьлегем шул сыер артыннан чабып үтте инде. Шул габгады. Теге әллә ни аерма юктыр дип уйлыйм мин. Мин бер генә аерма, мин 8 айдан туган. Мин тулы түгел. Яшәргә тиешле кеше дә түгел, 8 айдан туган. Февраль айында туган, алай да тулы түгел. Кило 800-лек вес белән туганмын. 2 үпкәмдә дә начар шир белән туганмын. Но ничек булармын? Ясалып бетмәгән, недоразвитый үпкәләр белән туганмын. Бик озак кына вакыт ятканмын инде мин теге ясалма сулау аппаратында. Әни сөйләе, бер көнне кирделәр дә кичтән, 2 врач утырдылар да ди, әйтәләр ди, Гөлсин апа, син тынычлан, елама. Без сиңа әйтергә тиешбез. Кызың müstakil рәвештә сулый алмый һәм алмаячак та. Бүген инде бу аппараттан үзәбез. Син әкрен генә өеңә кайт. Бүгеннән дә калмас кызың дип әйттеләр ди. Вес та юк, сулый да алмый. Ул вакытта инде әз генә, бәлки медицинада башкачарак булгандыр. Кайтып киттем дә яна әйтә, елый ди. Мин ачыктан ачык әйтәм, әтиеңнең самавын җылыттым да, шуңа өтердем дә, юрган белән капладым да ди. Имеш инде баланың тәненә спирт бик тиз сеңә дип. Капладым да урамга чыгып йөгердем ди. 6 сәгать керә алмадым өйгә ди. Кирип, бишең янына утырып, кызым бәхил бул инде, яме очрашканчага кадәр дип сөйләнә юрганыңны ачам, акырып ашарга сорап ятасың ди. Мен әйтәм, ашыйсы килмәйди, ишәсе килә. 6 сәгать самавын эчендә ятып карале син. Шуннан китте, акырып, утап, бүтән дөньясының истинаска китереп, 4 февраль көнне яшәми дигән балага 38 яшь тулды да куйды. Аллаһа шөкер. Шул туганнан ук тормышка ябышырга тиеш булган инде ул, күрәсең. Ничек бар шулай? Күңел төшенкелеге синең өчен хас әйберме? Ай, бик еш. Минем теге мен депрессиядә бит әле дип утырга вакытым гына юк. Ярар димне мин. Так, мен әйтәм хәзер.
Хәзер мен әйтәм, бер ярты гына сәгать депрессиядә булып алам да. Хәзер. Хәзер чыгам. Шаштыр-пыштыр йөрим шунда, өемдә, бер яктан икенче якка да. Всё, киенәм, башымны юам, бизәнәм дә. Әйтәм, Илсия, чыгып бу дөньяны бизәп кайтыйк әле иде, беткән бу дип шатланып ятмасыннар әле. Шулай дип чыгып китәм мин әкрен. Өйдән тышкы якка чыккач, миннән дә бәхетле кеше юк. Аллаһка шөкер дип бирим. Бу тормышта чын ахиретләрең бармы? Бар. Аллаһка шөкер. Бар. Минем өчен өзелеп торган бер туган апам бар. Лилия белән Люция. Минем дус кызларым бар. Менә җаннарын биреп тора торган. Аннан минем шундый тамашачыларым бар. Берничә шундый тамашачы миңа кызым дип дәшә торган. Миңа көн сайын шалтыратып хәлләремне белә торган. Балалары урынына күреп, иң кадерле кешеләрнең берселәренә әйләнгән, бөтенләй хәтта әз генә дә таныш та булмаган кайчандыр. Менә шундый кешеләр бар. Халыктан килеп чыккан кешеләрем бар. Аллаһка шөкер. Мин ялгызым түгел. Ират белән хатын-кыз арасында дуслык сезнең өчен Бар. Мин аяк терәп каршы чыгам, әйтәләр теге, юк, Ират белән хатын-кыз ул инде я берәр кайчан мәхәббәткә күчәчәк, я уже мәхәббәт булган, аннан соң шулай булган. Юк, булмаган. Минем дусларым шактый иратлар арасында. Миңа бүтән серләрен сөйләп бетерә торган, бүтән йөри торган кызларын сөйләп бетерә торган дусларым бар минем. Коллегаларым арасында да бар, Аллаһка шөкер. Шалтыратышып торабыз, теге бәрәкәй генә анда проблемалар булса да, брат, ярдәм итеп җибәр әле дип бар. Мин хәтта, мәсәлән, атый алам да Илназ Гарипов. Илназ Гарипов белән без бик күптәнге дуслар. Без аның белән 1-2 ай хәбәрләшмәскә мөмкин, бөтенләй. Ләкин шап иттереп төнге сәгать 3-тә мин аңарга шалтыратырга мөмкин. Каралы менә шушындыйрак әйбер килеп чыкты дип. Ул миңа шалтыратырга мөмкин. Бүтән эшен ташлап миңа ярдәмгә килә торган кеше. Шушы, белмим, Фирдус Тямаев. Тормышта бик авыр моментлар булганда, иң беренчеләрдән булып Фирдус шалтыратты. Бүтәнесен йолкып ташлыйм, хәзер үзеп ташлыйм, тотынып карасыннар дип. Ничек инде метр ярымлык хатын кыз бит син, үзем хәзер бүтәнесендә брат килеп дип. Фирдус чынлап торып шалтырата торган, аның бит инде әз генә арыда бәрдерәк. Ул теге мәҗе килеп утырмый ул. Ничек соң хәлләрең дип утырмый ул. Давай, нәрсә булды? Булай менә шундый. Фирдус, шушы ук Алмаз Мирзаяновлар, мәсәлән, Айдар Тимербаев сердәшчем. Бик күп әйберләрне белә торган кеше. Киңәшләшеп хәтта машина сайлаганда да Айдар белән туктале дип, ул бит ират кеше. Булай әйтәбез дип. Айдар. Бар, минем андый кешеләрем бар. Шул ук Рифат Зариповлар белән, Ризатлар белән. Алар миндә эшләп чыккан балалар, мин аларга һаман улым дип дәшәм. Ризатына да, Рифатына да, Илдар Ямалевлар минем өчен балаларым кебек. Менә бар, Аллаһка шөкер. Инстаграмга куйган купшы. Шул ук Ринат Галиаскаров менә. Алар япь-яшь җегетләр, алар минем дусларым. Сүзеңне бүлдердем. Инстаграмга куйган купшы чәчәкләрне, анда сезнең гадәти булмаган букетлар. Бар инде, мин бит җырчы кеше. Бүләк итүче. Мин җырчы кеше бит инде, Зой. Анда әйберләр була торгандыр инде ул җырчыларда. Демәк, ниндер тайный поклонник. Әгәр дә берәр көнле теге төпле булып кияүгә чыга торган кешем килеп чыкса, мин сиңа шалтыратырмын, я. Булды бу кызый дип. Матур итеп бер интервью ясарбыз әле. Бәлки бүтән нишкәлекләрен сөйләп. Ул нинди таләпләргә туры килергә тиеш? Ни өчен ул һаман юк? Әгәр дә бу Илсия Бәдердинова янына бер ират заты да килми дип уйласагыз, дөрес түгел инде, ул киләләр, алар бик күп киләләр. Ләкин мин 40-ка якынлашкан 16 яшьлек балалы, олыгайып бара торган хатын-кыз, җитмәсә җырчы хатын-кыз, бу тоже бер специфик профессия. Мин бит инде үземә төгәл отчет бирәм.
менә өйләнмичә генә Илсия Бәдретдинованы көтеп утыра торган, чатнап торган бер яшь җегет килеп чыгыр дип. Нәрсә инде? Юк бит инде. Әлбәттә, ул гап-гади кеше булырга тиеш. Гап-гади кеше. Әлбәттә, инде уңышларга ирешкән. Мөһим түгел. Ул мине аңларга тиеш. Мин бит бүләк түгел. Мин бик холыклы хатын бит. Бик холыклы. Инде хәзер теге әни әйтә, кыз баланы 18-20 яшендә тиле киенә кияүгә биреп калсаң гына, аннан соң акылы кергәчтән чыкмый ул дип. Ул бик каты сайлана башлый дип. Миңа бит инде 40 тула хәзер. Һәм мин беренче чиратта миңа нинди ират кеше кирәк дип түгел, мин баламның күзлегеннән карыйм. Мин аны үзелеп яраткан очракта да, әгәр дә ул минем балама шулай итеп кенә карый торган кеше була икән, әгәр дә аның белән уртак тел таба алмыйлар икән, мин барбер яши алмаячакмын дигән сүз. Икесе арасында өзгәләнеп яшәп булмый бит инде. Аңлый торган кеше булырга тиеш. Мине аңлый торган, профессиямны аңлый торган. Әле бит ул менә беләсеңме, урамга чыгасың да киләләр. Шит кешеләр, мин аларны бөтенләй танымаска мөмкин, белмәскә мөмкин. Алар киләләр, алар кочаклыйлар, алар әпитәләр, алар теге, без сине яратабыз һәм башкасы, ә бит ират кеше аны күтәрә белергә дә тиеш. Ә миңа Инстаграмнан ниләр генә язмыйлар. Әгәр дә бер аңламый торган ират кеше булса, ул аны күтәрә алмаячак. Минем җырчы икәнемне, минем публичный кеше икәнемне, 8 айлык икәнемне, тулы түгел икәнемне аңлый белә торган кеше булырга тиеш. Һәм баламны. Балагыз белән бу темага сөйләшкәнегез бармы? Юк, мин безнең өйгә бер ират затының да аяк батлаганы юк. Бала ул хакта уйламый да хәтта. Мин анарга сүз кузгатып карадым бер көнне көлеп кенә. Улым, мин әйтәм, син 11 класстан соң Петербургка китеп барсаң, мин шулай әйтәм, бер үзем утырып калырмын микән бер өйдә. Әни, давай, ул вакыт килеп җиткәчтен без синең белән бер нәрсә хәл итербез, яме. Улым, әйтәм, ул алай бер генә көндә хәл ителә торган әйбер түгел бит. Так, әни, айда сөйлә давай. Әйтәм, сөйләрлек әйбер юк. Ато нигә сөйләп утырасың? Әгәр сөйләрлек әйбер булгач, сөйләрсең, яме дип. Юк, уйламый да әле. Әле аның быел огылары, ул мәктәп уйлый, әле аның атнасына 3 тапкыр тренер белән, спорт белән шөгыльләнә, һәм башкасы. Шундый вакыты бит әле аның. Кызлар исе керә торган хәзер генә 16 яшь. Мин анарга андый темаларны сөйләмим дә. Мин аның өчен авторитет булырга тиеш, һичшиксез. Мин шуның өчен әйтәм, теге менә бу масса күләм нәрсә инде, интернеттан язып ята торган ямсыз комментарийлар, мине ямсызлап яза торган, анда әтисен ямсызлап яза торган. Менә шундый вакытта кешеләрнең күзенә карап сорау бирәсе килә, сезнең үзегезнең балагыз бармы дип. Һәрбер әти-әни баласы өчен авторитет булырга тиеш, хөрмәтле кеше булырга тиеш. Беләме, белмиме, менә бөтенләй дөрес булмаган информацияны язып, әле шуны шәйнәп, әле шуны дәлилләп, мин бит точно беләм шушылай булганын дип. Минем балам да укый ул әйберләрне. Һәм азапланмасыннар дип. Мин официаль рәвештә әйтәм, тапшыруыгыз аша азапланмасыннар. Минем балам ничек булганын белә. Минем кем икәнемне дә белә. Һәм нәрсәләрдер пычратып ятудан бернинди файда да юк. Чөнки мин моны нигә дип әйтәм, чөнки малайның үзенең битенә язалар. Синең әниң булай, синең булай. Менә шундый комментарийларда бар хәтта. Күз алдыңа китерәсеңме? Мин малай белән ул кешеләр каян килеп чыккан, бәлки инде дошманнарыгыз бардыр бу тормышта. Алар бөтенесе дә ябык аккаунтлардан, күбесе ябык аккаунтлардан. Мин беләм, мин аларның гаиләләренең дуслары иде дип язып яталар, минем гомеремдә дә күземә күренмәгән кешеләр. Алар минем гаиләмнең дуслары булганнар. Безнең Илфат белән дусларыбыз булганнар икән алар. Шуның өчен безнең турыда бик күп мәгълүмат белгәннәр икән. Ләкин мин ул кешеләрне белмим. Бәлки мин өйдә булмаганда килеп йөргәннәрдер ул хатыннар. Менә алай булырга мөмкин. Ләкин мин аларны белмим. Минем малайның битенә кирип язалар шундый әйберләр. Мин бер генә очракны әйтәләм. Мариэлда без малай белән киттек концертка. Авыл җирендә концерт.
Кызганычка каршы интернет тотмый анда, бер нәрсә юк. Без килеп кирдек, концерт бара, әле утны бетереп тордылар күпмедер вакыт, бик озакка сузылды, төнге сәгать 1-ләр. Без трассага чыктык та, малай минем кырыйда утырган һәм телефон тота башлады. И әкрен генә монда бит инде килә яңалыклар һәм башкасы. Мин директка кирдем дә берсе язып куйган. А как вам не стыдно? Вы только что в ресторане целовались со старым человеком. Ну и что он богатый? Мы удивились, мы вас узнали. Очень жаль, если об этом узнает ваш сын. Это очень обидно. Нам его жалко. И дальше пычрак сүзләр язылган. Вы такая. Улым, мен әйтәм, менә моны ук әле. Пожалуйста. Укыды да. Кем турында? Мен әйтәм, минем турында. Мин хәзер генә утырганмын ресторанда. Янды кешеләр була инде. Бу 16 яшьлек бала фикере бу. Ярар диде дә үтеп китте. Юк, мен әйтәм, ул менә бу кеше, мин үз күзләрем белән күрдем аны дип, әле ул интернетка да язып куячак. Улым, мен әйтәм, зинһар, әзгенә акыллырак булырга кирәк икән. Әни, аңладым мин сине дип. Менә мин хәзер теге кешеләрнең башларына кирип карыйсы килә. Миңа Зой мәсәлән кешенең тормышы кызык түгел. Мин хәтта үз күзем белән күргән очракта да, ярар. Юк, ярар, үзләренә миңа кирәк түгел дим дә үтәм дә китәм шуның белән. Әгәр дә мин бүгенге көндә белә торган информацияларны әкрен генә чыгара башласам, ким дигәндә сез барыгыз да белә торган бер 20 гаилә әллә кайчан аерылышырга тиеш иде инде. Ләкин бөтенесе дә матур гына яшәп яталар. Нәк менә телеңне тыя белгәнгә күрә. Әле бу белеп торып та, белмәгән очракта кешегә алай әйтергә ярамый. Бу бик түбәнчелек. Белмиләр. Белә берничә генә кеше минем турыда. Чынлап торып дөресен белә. Һәм мин бүгенге көндә, мәсәлән, менә минем концертный директорым Гүзәл Аликовна, ул мин аны берничә тапкыр тыйып калдым. Менә шушындай комментарийлар яза башлыйлар. Ил тотып утыра телефон. Мин шалтыратам бөтен журналистларга, сөйлим бөтен дөресен, мин туйсам туйдым бу әйбердән дип. Сөйлим, бу берәр кашан җәмгыятьчелеккә чыгырга тиеш, Илсия, хватит сине таптарга дип. Кирәкми, мин әйтәм. Кирәкми. Ул кешеләрнең фикерен үзгәртеп булмый. Кирәк түгел, зачем? Мин фәрештә түгел. Минем дә бик зур кимчелекләрем дә бардыр, гынахларым да бардыр. Әгәр дә миңа бу дөнья йөзендә бер генә дә гынахы булмаган кешене күрсәтсәгез, менә бөтен җәмгыятьчелек каршысында күземә карап, минем гынахым юк дип дәлилли ала торган. Минем башка нәрсәм юк инде, мин анарга үземнең фатирымны бүләк итәм. Ләкин әгәр дә мин бу кешенең гынахы бар икән бит дип дәлилләсәм, үземнең связьләр аша, ул миңа шушындый фатирны 2-не бүләк итәргә тиеш булачак. Мин андый кеше табылырдыр дип уйламыйм. Без барыбыз да яшибез җир йөзендә, һәм барыбызның да ниндидер кемчелекләре һәм гынахлары бар. Шулай да син киләчәгеңне ничек күз алдына китерәсең? Шулай гастрольләр, шулай ялгызың. Сой әйтә алмыйм бит. Менә син иртәгә нәрсә булачагын әйтә аласың. Юк, менә ничек күз алдына китерәсең? Күз алдыма китерәм. Авылда күз алдыма китерәм, нишләптер. Шәһәрдә түгел. Авылда җыйнак кына бик зур булмаган өйдә беседка дип хыялланам мин гомер буена. Алмагачлар. Мин бик яратам гортензия чәчәкләрен. Зур-зур итеп, куак-куак итеп утыртып куясы килә мыша, үсеп утырсыннар. Псиләр яратам мин. Бер псием булыр иде дип уйлыйм. Кайтсыннар балалар, оныклар белән. Гап-гади хатын-кыз хыяллары. Ул туган авылмы? Юк, әйтә алмыйм. Алай күз алдыма китергәнем юк. Авыл өйе дип күз алдыма китерәм. Тапшыру ахырында мин әлбәттә шушы хыялларың, шушы ничек киләчәгеңне күз алдыйсың, шулар барса тормышка ашсын дип телим. Амин, Зой, амин. Барыбызныкы да яхшы булсын. Бөтенебездә адәм балалары җайлы гына барсын. Концертларыңда сине һәр вакыт шулай дәррәү алкышлар белән каршы алсыннар. Амин.
Әле жырланмаган жырларың күп булсын. Барсы да алар хит булып әлбәттә яңгырасын. Менә бу эштегенлек дөньяларда кешеләргә яхшы мөнәсәбәттә булып, акыл белән рәхәтләндереп, һәрбер мизгелнең кадерен белеп яшәсәк иде барыбыз да. Эштегенлек тормыш дөнья. Булмас димә. Бүтән кешедә дә була. Мин дә әлбәттә ышанып калам, киләсе очрашуда син шунда корсагыңны сыпырып утырырсың дип, шундай матур чагыңда монда очрашырбыз дип, тиздән. Зоя, зинһар мине җибәр әле, гортензияларыма су сибәргә унытканмын бүген дип. Вот, шулай. Әйтеп, бирсен Ходай, Зоя. Бәлки алай ук булмаса да, тыныч күңел белән рәхәт иттереп яңадан бер катшушы матур студияларда синең белән очрашырга насыйп итсен Ходай. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт бик зур, чакыруыгыз өчен рәхмәт.